Республиканың коррекцион мәктәп базаһында күсмә кәңәшмә үтте. Һаумыһыгыз эфирда интервью тапшыруы студиялы Гүзәл Мөхәммәтьянова. Студиябыз кунагы Башкортостан мәгариф һәм фән министрлыгының бүлек итәкчесе Миләүшә Латыпова. Миләүшә Хәлитовна, һаумыһыгыз. Һаумыһыгыз. Республиканың коррекцион мәктәп җитәкчеләре катнашлыгындагы күсмә ултырыш кайда үтте һәм уның төп максаты? Безнең ел әйләнәһендә, уку ел әйләнәһендә директорлар өчен берничә күсмә шунда йыелыш үтә. Һәм беренчеһе быелгы уку елында ул Воскресен коррекцион мәктәбе һәм Ишембай коррекцион мәктәбендә үтте. Был коррекцион мәктәптәрдән бик нык үзләренә генә хас серләре, укыту серләре һәм тәҗрибәһе бар һәм был коррекцион мәктәп директорлары өчен бик кызыклы шундый сара булды инде. Кәңәшмәдә нинди һораулар күтәрелде, нинди төп мәсьәләләр күтәрелде? Был кәңәшмәдә без граждан патриотик тәрбия бирү буенча безнең балалар өчен шундый һораулар каралды. Сарала кемдер катнашты? Бұл сарала безнең директорлардан башка Мәскәү калаһыннан килгән кунактарыбыз катнашты. Бұл коррекцион педагог институтының белгечләре 4 кеше катнашты. Шуларның береһе инде директор урынбасары Анастасия Игоревна Белякова. Һәм улар өчен был сара бик кызыклы сараларның береһе булды. Улар безнең республикала бер азна эшләгәннәр иде. Был безнең белем бирү үзәге йонтузда эшләнделәр. Улар укытучыларга тәҗрибә белән бүлештеләр, уларны эшкә өйрәттеләр һәм шул сараның бер көне безнең менән шу күсмә йыелышта катнашу булды. Осталык дәресләре үткәрделәр инде. Осталык дәресләре үткәрделәр һәм шу Өфе калаһыннан еракта урынлашкан, Төпкөлдә урынлашкан Воскресен коррекцион мәктәптә укытылган методикалар, унда булган эшләр уларга бик нык охшаны һәм үзләренең сайтларында шу сара турында язып сыктылар. Әлеге вакытта республикала нисә коррекцион мәктәп эшләп килә? Нисә коррекцион мәктәп, нисә коррекцион интернат мәктәпләр? Безнең республикабызда 36 коррекцион мәктәп һәм монда әйтеп үтәргә кирәк, без политикага ярашлы рәвештә 2016 елларда бик күп субъектларда коррекцион мәктәптәр ябылган һәм без бер субъекттың береһе коррекцион мәктәпләрнең системасын һаклап алып калган. Хаклап кына түгел, без быелгы уку елына тагы бер коррекцион мәктәп өстәлде. Һәр безнең 37 коррекцион мәктәп һәм республика дистанцион үзәк өйдә утырган, өйдә укыган балалар өчен эшләнгән шундый мәктәп бар инде. Бу коррекцион мәктәптәр улар зур калалардамы, әллә район үзәкләрендә эшләп килгән мәктәптәр бармы? Улар төрле җирдә урнашкандар. Шул 36-37 коррекцион мәктәптең 11-е безнең Өфе калаһында урнашкан, күбеһе зур калаларда урнашкан һәм уларның арасында бар авылда урнашкан коррекцион мәктәптәр. Республикала мәрхәмәтле мәктәп проекты эшләп килә. Был проект нимәһе менән әһәмиятле һәм нинди ыңгай һөҗүмтә бирә? Сынапта националь проект, мәгариф националь проектының бер юнәлеше булып, коррекцион мәктәпләрнең матди базасын яхшырту проекты булган иде. Шул мәрхәмәтле мәктәп дип атала. 2019 елдан алып безнең республиканың коррекцион мәктәпләрендә бу проектта катнашты һәм 2023 елда һуңгы мәктәптәр үзләренең матди базасын яхшыртты. 22 коррекцион мәктәп ошо 5 ел эчендә үзләренең матди базасын яхшырттылар, укынылар һәм әлеге көндә 61% коррекцион мәктәптәр әлеге вакытта яңы, матур мәктәптәрдә эшләйләр һәм бу мәктәпләрне без мәрхәмәтле мәктәп дип атайбыз. Коррекцион мәктәп укытучылары кайда белемнәрен камиллаштыра, кайда һәм ниндәй махсус укулар үтә? Менә әйтеп үтүемчә, мәрхәмәтле мәктәптә катнашкан, ошо проектта катнашкан мәктәптәр, улар үзләренең матди базаларын гына яхшыртып калмаганнар, ә укытучыларын укыттылар. Буның өчен бер юнәлеш бар ошо проектысында. Коррекцион педагог институты укытты, ошо укытучыларны яңы матди база менән эшләргә өйрәтте. Унан башка безнең Башкорт дәүләт педагогия университетында һәр вакытта курслар үткәрелеп килә укытучылар өчен. Үзебезнең мәгариф үстерү институтында һәр вакытта курслар бар. Һәм әйтеп үтәһем килә, менә бүгенге көндә безнең Псков калаһы менән мәгариф һәм фән министрлыгы арасында соглашение бар. Шул соглашениегә ярашлы рәвештә әлеге вакытта мәгариф һәм фән министрлыгында 110 укытучы авыр балалар белән эшләгән укытучылар үзләренең тәҗрибәһен арттырып укыйлар.
Коррекцион мәктәптәрдә укытучыларга кытлык бар дип әйтә алабызмы? Коррекцион мәктәптәрдә кытлык бар дип әйтеп булмай, чөнки менә төрле сораулар юнәлтелгән безнең коррекцион мәктәптәрнең укытучылары өчен, һәм матди яктан да яхшы условиялар, акча ягыннан да уларның зарплатаһы яхшы, һәм әлеге вакытта безнең коррекцион мәктәптәрдә кытлык юк. Әмма ләкин инклюзиялы эшләгән мәктәптәрдә логопед, дефектолог, психолог, шундай юнәлеш буенча эшләгән укытучыларга ысынлап та кытлык бар. Һәм бу һорау һәр вакытта безнең контрольдә, һәм менә без шул ниндәй районнарда дефицит бар, ниндәй мәктәптәрдә дефицит бар, шул мәктәптәр, районнар белән без эшләйбез. Әлеге вакытта әйтеп үтүемчә, Псков каласыннан килгән методистлар укыткан курста иң беренче ошо мәктәптәрдән йыйдык инде укытучыларны. Һәм тьютер дигән һәр яңа юнәлеш бар бит инде. Бу һәр авыр укучылар өчен тиешле профессия. Һәм бу тьютерлыкка күп кенә кеше риза булмайдыр. Һәм ошо кайда тьютерлар кирәк, эш авыр, чөнки эш авыр, шундый авыр балалар белән эшләргә бөтәһелендә хәленнән килмәй, кыен, һәм зарплата ягыннан да әзрәк. Һәм шуның өчен ниндәй мәктәптәрдә бигрәк тә шул авыр балалар укый, аутист балалар укый, шул мәктәптәрдән тьютер курсына укытырга ибәрергә тырышабыз. Коррекцион мәктәптәрдә эшләгән укытучыларның, тәрбияселәрнең, интернат коррекцион мәктәпләрендә эшләгән тәрбияселәрнең эшләре еңелдән түгел. Уларга ярдәм итү, дәртләндерү саралары бармы? Һәр вакытта бу һорау әлбәттә күз уңында, чөнки матди яктан гына ярдәм булырга тиеш түгел, уларның мораль торышында, улар өчен ниндәйдер конкурсларда үткәрергә тиеш бит инде. Һәм без бу конкурсларда һәр вакыт үткәреп киләбез. Мәсәлән, федераль конкурс дефектолог, ел дефектолог конкурсы безнең елдалык рәвештә үтә. Безнең республикага хас ул дистанцион укытучы конкурсын без уйлап чыгардык. Уннан башка тәрбияселәр өчен конкурслар бар. Һәм менә бunda мен әйтеп үтәһе килә, безнең Бөрө каласында урнашкан коррекцион мәктәптең укытучысы ел укытучысында катнашып, дефектология буенча беренче урын алып, федераль конкурстага Мәскәү каласында үткән 4 ноябрьдә гына бүткән конкурстың бик матур итеп сыгыш яһап, бөтә Россия буенча 3нче урын алып кайтты. Менә бу безнең шул дефектологларга булган безнең игътибарыбыз, безнең дефектологларның компетенциясын арттырырга тырышкан эшләребезнең һөҗүмтәһе булып тора дип уйлыйм. Интернатта яшәгән укучыларның буш вакытын файдалы үткәрү яһәтеннән нинди өстәлмә түңәрәктәр эшләп килә? Менә безнең 36 коррекцион мәктәптә 25-дә интернат бар. Ул интернатта укыган балалар өчен генә түгел, гомумән коррекцион мәктәптә укыган балаларның, уларның мөхите сәгать дәрес бетү белән кайтып китмәйләр. Улар 5-кә тиклем булалар. Һәм бөтә коррекцион мәктәптәрдә лә бушлай төрле юнәлеш буенча эшләр алып барыла. Һәм бу иң беренче әлбәттә уларның спорт ягыннан үсешен арттырырга, башка юнәлештәр буенча һәм ошо юнәлештәр мәктәптә генә эшләп калмый, улар арасында конкурслар да була. Менә быелгы ел бит инде безнең республикабызда мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрне яклау елы һәм ошо елга арналган безнең мероприятиялар арасында, саралар арасында иң күп саралар шу балаларга юнәлтелгән. Уларның халәтләрен арттырырга, уларның халәтләрен башкаларга күрсәтергә. Мәсәлән, без яз көне шундый зур концерт оештырдык Башкорт дәүләт театрында. Зур артистлар менән, аткаланган артистлар менән безнең балалар бер сәхнәгә сыгып бергә йырланылар, бейнеләр һәм әлеге вакытта шул артистлар үзләренең концертларына безнең балаларны сакыралар да. Аларның шундый тандем барлыкка килде. Бик матур сыгырылыш булды, чөнки безнең мәктәптә ысынлап та талантлы балалар укыйлар. Менә 2нче атнала 5-6 ноябрь көне безнең республикада бөтә коррекцион мәктәпләрнең дә балаларын җыябыз. Артистларны, спортсмендарды һәм культурный массовый фестиваль үтәсәк. Бу бик зур мероприятие. Унда балалар спорт буенча, башка юнәлештәр буенча үзләренең халәтләрен күрсәтәсәктәр.
Мөмкинлектәре сикләнгән балаларның ата-әсәләренә ниндәйдер психологик ярдәм күрһәтеләме? Улар менән нинди эшләр башкарыла? Әлбиттә, менә безнең 19-20 елда концепция инклюзивного образования дигән документ кабул ителгән республикага. Шул документка ярашлы рәвештә коррекцион мәктәптәрдә асылды ресурс үҙәктәр, 17 ресурс үҙәк, төрле нозология буенча. Шул ресурс үҙәктәрнең бер максаты ул ата-әсәләргә консультатив ярдәм итү. Уларга, мәсәлән, маршрут балаларын ниндәй маршрут бирергә, или балаларына ПМПКга барыр алдыннан һораулары була бит, нисектер икенчерәк үсеше, баланың ниндәйдер особенностьтары бар. Менә шундый вакытта ата-әсәләр шу ресурс үҙәктәргә бушлай консультация килергә мөмкинлектәре бар. Мөмкинлектәре сикләнгән балаларның күбеһе коррекцион мәктәптәрдә укый, шулай ук инклюзив белем алуга ла теләүселәр байтак. Был мәсьәлә нисек хәл ителә? Менә монда мин әйтеп үтәргә кирәк, безнең республикабызда 33 меңдән ашу мөмкинлектәре сикләнгән балалар, инвалид балалар. Шуларның 6 меңгә якыны гына безнең коррекцион мәктәптәрдә укый. Калгандары бөтәһе инклюзиялы укый. Ул безнең 26 меңдән ашу бала. Һәм улар коррекцион классларда укыйлар, я булмаһа инклюзив формала укыйлар. Һәм әлеге вакытта безнең коррекцион мәктәптәрдә бөтә яхшы дип әйтергә була. Әмма иң күп һорау, иң күп ярдәм безнең муниципаль мәктәптәрдә инклюзиялы укыган балаларга, уларның укытуын, тәрбияләвен оештыру буенча, укытучыларга ярдәм буенча, шул юнәлеш буенча безнең күбрәк эшләр алып барыла. Һәрбер районда, мәсәлән, төп мәктәптәр билдәләнде. Әлеге вакытта республикала без ресурсный опорный школа дип әйтәбез инде. Республикабызда 70 шундый мәктәп эшләп килә. Ул мәктәпләрнең төп юнәлеше ул инклюзиялы укыган укытучыларга, укыткан укытучыларга, укыган укучыларга ярдәм итү. Һәм мин уйлайм, безнең ошо модель, республикага хас модель, балаларның укыту системаһына яхшы йогынты яһар дип. Миләүшә Хәлитовна, әңгәмәгез өсөн рәхмәт. Рәхмәт. Исегезгә төшерәбез, студиябыз кунагы Башкортстан Республикаһы Мәгариф һәм фән министрлыгының бүлек итәкчесе Миләүшә Латыпова булды. Киләһе осрашканга тиклем һау булыгыз.